Dürüz, İlnaz. İlnaz dürüz. Kıyıqatıp turdu sizlerden мәлі білдің. Soğun yanında öten cevap olmadı için. Sen көшіре білесің mi? Әйе. Эме? Бейбет. Бірсі точно Егор кірет. О, Ilnaz, бақ шықты ол менің краш. Әйе. Танысың сен Егор Критні? Жоқ. А сен? Yok. Ол не краш. Альтушки, поем. Когда мужчина влюблен. Салават Фалхадинов, Ага. Илхам Шакиров, Так. Ескерткіш. Әти, Әне. Әйе. Мод. Kim? Мод. Şul yılını bulanını. Uyla Ilnaz, uyla. Siz özünüzün cevaplarınızı tekşirip çıkınız hadi başta. Selam barğızda hazır oturuşığız. Tavuşlanışmağız indi zvanok buldu. Siz көп? Әмин бірәу күні? Парта тапшыру башлана икән, әни үзенең укытучы булуына хәтта үзе дә ышана башлады. Һәм без мәктәптә, әдрәсләргә дәрестә 2 укытучы, 2 алып баручы. Айдан Мухин Һәм Гөлназ Сәфәрова. Тапшыруда йолдызлар балалары белән мәктәп программасын һәм башка өлкәләргә караган сорауларны белүдә ярыша. Һәм без кем акыллырак, олылармы яисә балалармы дигән сорауга җавап эзләячәкбез. Җиңүче иң зур бүләк, түгелрәге 5ле алачак. Мин тизрәк бу атна укучыларын сезгә күрсәтәсем килә. Тизрәк ул әтиле, уллы укучылар дип әйтик. Татарстан Республикасының атказанган артисты, минем коллега, минем күптәнге дустым Ilnaz Bach. Selam Gülnaz. Selam Ilnaz. Hayırlı. Һәм аның сәләтле улы Камил Бах. Ilnaz белән күптән күрешкән югы, ә бит ничә еллар дәвамында без бергә гастрольләрдә Татарстанны, Башкортстанны, бөтен Россияны иңләп йөргән кешеләр. Сез әзерме? Алайса беренче дәресебезне башлыйбыз. Кая кыңгыраулар. Укытучылар hazır bulsa biz başlıyoruz. Беренче турыбыз Нәкия Зөлкарнәевна. Кем? Аптырама, барысы да бик гади. Бу бит режиссерның беренче укытучысының исеме. Бу турда катнашучыларыбыз мәктәп программасыннан алынган сорауларга җавап эзләячәк. Бер дөрес җавап, 1 балл. Ilnaz, Камил, Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллага тапшырдык. 1-2-3 дигәсез битне ачасыз, вакыт китә. Экранда чыга сорау һәм сезнең партагызда да сорау бар, кагазны әйләндерегез дә һәм укыгыз. Айдан да укыячак. Киттек? 1-2-3. Айрат кулына пицца ала, аны әйбәтләп карап чыга, йөзен җыера. Исни һәм аны чиләккә ташлый. Биредә Айрат нинди хисне кулланмады. Ятсыз диясем килә минем. Айрат турын. Şu rızıkны şu aytalar mı? Әйе. Йөзен дә җыерган монда. Сыткан да, анасы иснәгән дә, ризык иснәргә ярамый бит инде Камил. Ни өчен мин бүген Камилгә булышачакмын? Чөнки ул минем сеңлемнең, бер туган сеңлемнең улына Азамат кашаган. Күп индеме? Азамат кашаган бит. Pizza ola, eybetlep karab çığa, yüzüncü yere isni hem çilekке taşlı. Biride öğrettiğin de hisni kullanmadı. İsnəgən. Əmdə nəsə işləməyəm. Hisni kullanmadı. Aşağı para oxuştu bu bütün. Başda qayda. Юк. Başda. Мин Камилгә ярдәм иттем. Ул менә аны тутып карады, дигенде, аны иснәде, аны күрде. Күрде, иснәде, тагын инде тыймлау хисләре бар бездә. Тутып карады. Һәм тагын нәрсәдер калды. Ковып карамады инде. Кавып карамады. Тагын. Улар нишләтә алмады? Әгәр дә пицца әйтсә, ана аңла йөрәгемне дип уланы ишетеп, аны атып бәргәндә пицца кышкырса, аңла йөрәгемне дип. Нишләмәде? Тыңлап карам. Әйе? Икенче төрле нәрсә? Ишетеп карамады мончы. Әйе, ишетмәде. Шулаймы? Әйе. Менә безнең Камилнең җавабы. Ишетмәгән. Минең әзрәк кенә ярдәм итте, ләкин ул башта ашамаган дип әйтте. Аннан соң менә дим, тагын нәрсә эшли алмый дигәч, ишетмәгән дип әйтте. Булды, ничек бирәбез соң балаларны? 1-1? 1-1? Әйдәгез 1-1 бирик. Без сезнең белән хәзер икенче дәрескә, тарих дәресенә күчәбез. Әйе, һәм хәзер тагын да авыррак булачак. Хәзер экранда
Ике багана чыгачак. Язылган тарихи вакыйгалар бер баганага, икенче баганага язылган даталар. Сезгә шул тарихи вакыйгаларны даталарга туры китерергә кирәк. Син мәктәптә укыгач күбрәк беләсеңдер инде. Ничек син тарих? Мин бит инде 99 елда укыдым. Менә шулай 4 тарихтан нишләп сезнең 4 чыга тарихтан айда? Җиткән инде, бик әйбәт. Даталарны белмим. Истә калдырам. Ну, минемчә егет кешеләрнең күбрәк теге математика яхшыдыр синең шулай угымы? Математика Елмайып куйды. Иң яраткан фән нинди? Физкультура. Нинди? Физкультура. Без узак сөйләшеп торалабыз әле сезнең белән. Ачык кәгазь битләрен, ачык экрандагы биремне. Астагфирулла. Казанга нигез салынган ел. Русны шукындыру. Петр Бердин идарә итүе. Идел буе Булгарның исламны кабул итүе. СССРга нигез салыну. Мәскәү ел язмаларында беренче искә алынулар. СССРның таркалуы һәм булганчык вакытны искә төшерергә кирәк булыр. Менә минем өчен монда иң җиңел дата шундук мин теге күзем төшкән дата ул Идел буе Булгарның исламны кабул итүе. 900 еллар белән шутлыйбыз без аны. Ләкин менә 988 ел микән, яисә 922 ел микән? Идел буе Булгарның исламны кабул итүе. Бик күптәннән булган. Камил, бик күптәннән булган. Әсез шулай әйтәләр укытучылар, менә без теге яхшы укыган укучылар янына килеп, укытучының ярдәм итәсе килә, ләкин әйтә алмый мәсәлән, ниме? Менә була киләләр иде. Әйе, эшлисеңме? Эшлә. Дип менә шулай итеп ярдәм итәләр, Алланың рәхмәте. Русны шукындырганнар инде шулай, крещение Руси инде булган инде. Шул елны булганмы? Уйла, Ильяс, уйласаң, җавап табыла. Тизгенә сөйләшеп алдылар булар, без Ильяс сөйләшкән арада. Син күчерә беләсеңме? Шпаргалкаларны. Әйе. Әйме? Бигәйбәт. Камил син? Ильяс син күчерә беләсеңме шпаргалкаларны? Булгалы диреп вайны, хәзер бит 99 елда мәктәптән тамамлаган кеше. Мин барысын да хәтерлим, мин күчерә белмидем. Мин дә була утырадым беренче партада, әйме? Һәм теге шпаргалкам юк, бернинди кая күчерә әйберем юк, һәм шул төшә карап утырам, просто белмичтем, куркып. Һәм ул миңа әйтә: "Чыгар шпаргалкамны", әйтәм. Миндә юк. Менә күзләрем шундый зур иде шурактагы мәченеке. Менә күчерә алмыйдым бер качан да. Шуңа күрә мин барысын да беләләр, башны бәрә-бәрә заучка булып ятладым. Кая сән билгеләдеңме таркалуын? Таркалуын барыбыз да беләбез. Шуңа әйтәм бит инде, мин дә беләм дип. Менә нигез салыну. Ну кара син, Ильяс, кара син монда 1147 елда булмаган бит инде. Әйе. Һәм инде ничәнче елда? 922 елда да булмаган мәсәлән. Шулай инде. Анда 922 елда икенче бит. Син 91-гә якынрак датаны кара. 1991 елга якынрак датаны карасаң. Так, монда бит хайке гына калдылар. Начал калды. Елма ел язмасын. Яхшымасан. Булганча вакыты качан булса, булганча ул ничек булады, булганча вакыт. Смутное время. Ансы шулай. Булганча еллар Явыз Иван бакыйлыкка күчкәч булган вакытлар. Шулай да. Булдымы? Вакыт чыкты. 1 2 3. Казанга нигез салынган ел, моны инде бөтен кеше белә. 1005 ел. Синеке дөресме? Шулай ук, әйе. Шулай ук. Син тикшереп бар, әйме? Икенче дата Русны шукындыру. 988. Минеке дөрес. Әйе. Дөресме? Петр Бернең идарә итүе. Һәм монда Ильяс ялгышкан. Шулаймы? Әйе, 16-нчы гасыр ахыры һәм 17-нче гасырның беренче шириге дип язган. Анда да әзрәк. Анда нәрсә? Анда җавап юк, просто әйме? Юк, бар. Петр Бернең идарә итүе. Ялгыштыр, әйме? 1947 ел дигән, әйме? Петр Бер 1682 елдан башлап 1725 елга хәтле идарә иткән. Әйе. Идел буе Булгарның ислам динен кабул итүе. 922 ел. СССРның нигез салыну 30 декабрь 1922 ел. Шулай. Монда юк. Монда җавап юк. Таркалуы? Таркалуы 91 ел инде. Булганчык вакыт 16-17 век. Әйе.
Шо, болғанша уақыт. Мұнда шылай түгіл. Сүйекі дұрыс. Әсім, әлі көптен түгілін өткен ең мәлі? Сын еле, алар әлі көптен түгілген ауызға. Бүгін, еме? Бүгін гіне ауызға. Шуға көре сен теге смутное время деп тәржіме етіп отырдыңан, еме? Мен білмеймін. Исте қол... Сен программада орта қоласың әлі? Ойда? Жоқ әлі. Жоқ, бүгін дәрісін пропустил. Мәскеу ел язмаларында бірінші иске алынулар. Дұрыс, Илназ дұрыс, мені қиғатып тұрып сіздердің мәлі білдің ме? Соңында өттен жауап қалмады ішіне. Шо бір өкіна қалмады. Илназынан демек мұнда 5 дұрыс жауап келіп шыға сенде? Камилде шылай оқ 5. Икісіне де бірішер бал береміз. Икенче тур краш. Катнашучыларга төрле чор крашлары, ягъни кумирлары, портретлары күрсәтелә. Бер портретка 2 шәхеснең йөзе качырылган. Катнашучыларга аларны танырга кирәк. Бер генә шәхесне тану бары тик 1 бал китерә. Кража білем, кража урлау. Краш, уши тұрған кіші. Краш, әйе, міне. Ну, обычно симпатичный, шитран. Нравится была трани, краш хайланган блин. Кім болады? Ну, нравится шитран шу. Краш дейлерінде, әйе. Мәселен, мен білеттірмеймін. Иратлар, қатын қызға қарата менің краш деп айта алалар ма? Жоқ, болады. Жоқ, еме? Қызлар ғына егітлерге қарата краш деп айта алалар. Ол ничек айта, сен меңа краш. Мәселен, бір тыңлаушы етірген мүмкін қараушы, тамашашы. О, Илназ бақ шықты, менің краш. Әйе. Бұл тігі не кебек бұламын? Мен ератқан кішім. Мен ератқан жершім. Ошауыз бірінші портретна. Бірінші фотоны. Ай. Сен білді? Эй, Камил? Бірсі точно Егор Крид. Так. Егор Крид дұрыс. Екіншісі? Тамысың сен Егор Кридна? Жоқ. А сен? Жоқ. Ол не краш. Мен аны ешіткенім бар, ләкин тыңламын. А сен кімді тыңлайсың? Мен Салават Фалхадинов, Илхам Шакиров, ескерткіш. Әти, Әни. Аны қалдырып болмайды, әтиді қалдырып болмайды. Бітті, бітті. Yok, amına bu nişik ile әтейінлерге де зіреккіне міне yol көрсәттік әлі нишік тыңлатырға алар өзлері тыңлай башладар ма? Есе сіз бірінші қойып жібердіңіз һәм міне қарайлы Камил деп көрсәттіңіз ме адам алайлар? Yok енді мен айтасы келе Камилден де зор іліші бардыр деп, чөнки ол интернеттен қарай нишік гармончылар ойнай, алардан үйрене түрлі ойнау нелерін, ұсуларын. Анда бітінде алар ауыл келері, татар халық жырлары, һәм шулай венде Илхам абайның жырларын. Илхам абай жырларын ойнай, мәсәлән, шул Идел буе кайыннарын. Тегеләр кичкенәләренә инде кызык. Инде ул тегеләр алар инде мәҗбүр дип әйтмәсем, ләкин шуңа да тыңламыйча булдырамыйлар. Именно үзләреннән үзләр шулай кирип китәләр кичкенәләр. Аның Марселе инде ул үзе русча сөйләшәй инде. Алиса, давай Илхам Шакирова дип куяда. Дальше дип менә шул җырларын. Ну, күбрәк татарча. Нәрсә дигәнне аңлата, барыбер дә баланың башына сиңә куйырга кирәк. 1 куйгыз, 2 куйгыз, 3 куйгыз. 4-нчесендә ул үзе сораячак. Радиодан мәсәлән менә бит инде радиодан барабыз, башка җырчыларның куялар мәсәлән, һәм Илхам абыйның инде әйтик бер җырын башланып кына китүгә, алар инде сразу белеп тә алар, әти тавышын ачып, машинада инде тавышында теге кычкыртып барабыз. Так, ну biz кирип киттек, тутас. Егор Крид менә безнең теге китте 15 минут вакыт, тик. Каяла айдан бу, менә икенчесен әйтсәм буламы? Мин булайрак барып карыйм әле. Мана бит аны теге карале. Хәтерләсәм, Шәши вон черный. Мин хәтерләсәм, не теге Рояз байтырып карап куштым әле. Әйе. Мен карага. Тишин кара. Тишин кара, тиши буенча икенче җырчыны әйтеп биреп була. Икенче җырчыны тиши буенча? Әйе. Сой. Мин белән барып караган идем. Тиши шул икенче җырчыныкка. Син беләсеңме җырчыны? Данир Сабиров хадашан бу әзрәк шунда. Шикелле күзләре. Татар эстрадасынан дип әйтәм. Янсы шулайдыр инде тегесе рус эстрадасынан булгач. Татар эстрадасыннан әйе. Бу хатын кызмы соң ир кешеме? Ир кеше. Ир кешеме? Үзе артыннан бик карарга ярата торган ир кеше. Төхватуллин. Әйе. Шуны теше шундый ме? Мен аны әйтә бергән юк просто. Менә. Күрәсеңме? Киттек алга таба. Так. Ой. Бу мансында тишеннән айырырга мин. Әйе, монда шулап та тишене күрдеп тора кемне. Бу Ризат Рамазанов Рамазановның берсе.
Yok. Yok mu? Yok. Şuna bir de. Şuna direkt şuna atır mısın? Yok kırılar. İli uçacağım bunda. Nişem sen yani sen Rizat'ın dişlerinden külesin. Yok gülmeyeyim. Min anın gözlerinden baştan ihtimali. Şu bunda uttat şey eken. Aydan nisat etmekşi bolu. Aydan? Men birinchi kishini ko'raman da. Hamol? Hamol? Aytmayman de. Yo, yerden bitip jiber. Ol aydan bile beyli o kişi. Ana Kamil bildi bir de. Artur Pirashkov? Artur Pirashkov. Yok. Men bilan beyli. Kamil bilen beyli? Kim bilen beyli? Men bilan Ha, Muhin. Точно. Ha, Marat. Birisi Marat Muhin. Yok kişi havlarga mümkün işigine Marat Muhin. Onlar bile beyli deyip. Kimler bilmiş ular şey anlatıp gittik hele. Marat Muhin'nin bir tuğan abisi, benim bir tuğan irim, Aydan'ın bir tuğan etisi. Bot. Mana şöyle olacak. Tuğanlar. Tuğanlık jibleri beylisin bileydin mi? Yok. Mene Kamil gede anlattık biz. İyi. Neyse gerek bulur biz sen bilmem kayırsın. İkinci kişi neydi kız aşık kim o? Oy bu benim, ben şunu aytalar sizge yerden bitalam. Bu benim şır kraşıydı. Bu Urus kişisi olan yıkamız. Yok şidil kişisi. Ha, şidil kişisi. Oy benim akvarıdır indi. Anın plakatları benim bölmede ellip duralar idi. Anın jırları. O şimdi ki rap okup jırları. O big krutoy big tikeydi benim zamanda. Mektepte okugan yıllarda. Detsılda olur. Yok, şidil kişisi. Şidil, iyi. O uzunluğuna boylu, yabıqqına, lakin o elə şeşin buyidiriye sarığa. Onun şeşi qısqağınaydı, şimdi hem sarığa buyalğan idi. Bunda o önemli tsipoçkalar tağaladır her vakit, keng şalvarlar kiyedir şu vakitte. Hemen ol edirim, wow, bu intikası. Bir de isme düşmey, kurgan... Nakolkları var ya. Kurgan bolurga mümkün, lakin iske düşmey kim iken neyte dalmı. Ne? Şuna jırlay mı? Ne? ul onun şırı. Aye, onun jırı. Ne? Şuna jırlay mı? Sen vakit çıktı. Ayda vakit çıktı, kim buldu? Eminem. Eminem. İşitken var. No hazır indi o bir özgergen. Ne özgergen bu? Dostlar kurgam yok ya. Bana sıpışkısı da yok hazır. Sıpışkısı. Sokalı da kara. Elek sonra şeşliydi o sonra bu yedi şeşli. Ben koyan tanırga tişeyim bana. Bunda sen de tanımadın hani. Yok. Şunun crash bulup da. Gittik Allah'ta. Haydi Marat bu kim benim crash özgerdi. Man sen de kim? Ay bir şey etti. Salaf Fatkadinov. Birisi, наверное. Yok. İkincisi niye betindi? Tukta. Kim? Nağime bilen jırdı. Bilensin indi. Nağime bilen. O bimeli yok o mim değil. Yok anar tege bari yerine. Leyla. Etsin kim? Leylem deyip jırlı. Jırlağanlar idalar kiremedi. Leylem deyip jırlı. Leylem. Yarıydı mı? Bu mağlumatına. Şimdi yok. Kudra şeşli. Hazır. Marat Yarul. Молодец. Marat Yarul. Birisi Marat Yarul'in birisi. Birisi olay turu kim geçen sen bunu? Oo. Minanın şu benim de benim cevap var değil mi? No, lakin minde cevabı bulmazsam ben bu kişinin de kurmasını bile qarayım el tağın. O yaşı sakallı. İrkişi mi bu? İrkişi. Sakallı. Rus istradisi mi? Aydan xatlı buyda. Rus istradisi mi? Rus istradisi. Aydan xatlı buyda? Aydan xatlı buyda. Tak. Big stilli. Big motor jırlıyor. Hem qozana big yeşkiler. Mikhail Musyan? Yok. No bu iş şunu derak. Kim? Qaragına. Kim tuğur musun? Kimler öyle biz öyle stadyonda niye bargan yer? Ya kızlar yerde, yaşlar yerde. Şeşi onun kıska tugel illas. Sakalı var, şeşi var. Keng şalvarlar ki. Bu bilesen sev jırlaylı. Когда мужчина влюблен деп jırlıyor. Stas Mikhailov что ли? Yok. Hürmetli telekranlar karşında oturuşlar. Mene Marat Yarul'unu siz ayırdığansızdır inşallah. Ayrıldı. İkinci jerişim da görüne mi yok mu? Benim şey yok. Şu an kure hazır aşağımız onun yüzün. Aşağımız hamol. Mod. Kim? Mod. Mod. Yarın bu zapisinin modunu kalk göstertirgen. Mod. Kim? Sen bilirsin modunu? Yok. Men de bilmeyim. Sen? Bu qaysa olunduqsun? Siz de bilmisiniz? Qaysa olunduqsun bu? Sağ olunuz. Bu qaysa olunduqsun mod? Bana ismi mod musun? Yok, birisini de aytganda bir qiziq ishroq söyleyeyim. Biz Danir Sayvar bilan bir ishora olib boramiz, değil mi? Ham bizga aytadilar, bosh chiqib hozir Mod kirgizadi. Mod kirgizadi. Modni e'lon etkizadi sahnada. Aytam, Danir bor.
Gülnaz бар син ди. Анда бер кишигә игълан итәргә җитә дим битем. Ну Данир бар инде син игълан. Ну бар инде син дип. Иберебез дә чыкмыйбыз. Безгә тәр ничек инде бу бит мод килгән. Сезгә аны игълан итәргә кирәк. Без шунда Данир белән икебез бер-беребезгә караек та. Кем соң? Бу бер 5 ел элек булган инде шундый хәлдә. Ну җырларын без аны искә төшердек. Аны җырлары бик популяр. Шулаймы? Әйе, Исеме мод тиме? Мод. Исемедерме, ну бак кебек торыр бәлки Мотыйгуллиндер, Менә Мотыйгуллар, Мотыйгуллиндер ул, Шулай дигән фикергә килдек тә чираттагы рәсемгә күчтек. Мод, моны исә кала инде. Бак бит ул Бахаветдиновтан алынган. Манса монан берсе Филүс. Так. Берсе Филүс, берсе мин түгелме соң? Юкмы? Айдан кырыгарак китә. Хәзи әйтеп бара. Молодец. Менә иш. Баста. Так, икенчесе. Икенчесе татар эстрадасы. Филүс Кахировтар инде. Юк, шундый кызык, басты белән шул җырчыны кушкач, Филүс Кахиров килеп чыкканчылар да. Ушаган бит. Абылай ул түгел. Юк, ул түгел. Әйдәгез, мин сезгә ярдәм итәм. Әйдә. Ул татар рэперы. Кем исеме? Берәү генә син. Ну, әле генә җырлады. Әйтеп бит. Син дөрес әйтә башладың. Дөрес. Ше. Ну, Илхам Шакиров белән җырлады бит. Шакур. Ул беләм дә ше дип утыра. Шакур, менә. Киләсе рәсемне ачабыз. Ой. Ну, монда күренә, Илназ. Монда кемнең кем икәнлеген күренә, менә ул җырчыны күрәм мин. Син потому что күрдең аны язуда. Язуда күрмәм булса күзалламасын. Ну, күренә бит инде, кара кем икәне. Берсе ни моның? Илназ бар. Берсе Альберт Валиуллин. Әйе, Альберт Валиуллин. Берсе, әйе. Менә бит аны йөзе Альберт Валиуллин. Ну, хәзер аңладым инде. Әтегесе түбәтәйме соң чәчме үстендә? Чәч. Ул инде Берсе Альберт Валиуллин, берсе урыс кем булай ни хам? Урыс, тоже Альберт Валиуллин. Альберт Валиуллин тоже урыс. Альберт Валиуллинга ошаган рус җырчысы. Альберт Валиуллин. Ну, ошаган дип минем шундый ук Ике шаган. күпләрнең крашы. Яшьме? Безнең шакшысы. Инде җырлар нәрсә йырлый микән? Җырлармы? Ничек киенә? Бик стильле киенә. Берсе дә алай Ябык кына, озын гына буйлы. Ул күп вакыт наставник булып утыра төрле шоу проектларда. Аның сакалы бар, ул шапкаларда киеп куя, ябык кына ул шундый. Невозможно. Деберлый. Все невозможно. Дөрес әйтәме? Дөрес. Аннары ни бар инде? Ул бит түбән камыныкы. Име? Ник ул бит безнең яхшысы? Түбән камын, конечно, аның авылда әбиләре бар. Әбиләрнең өйләре бар. Име? Ул шунда кайтып йөри, әле ул шунда концертлар белән дә килгәч әйтте бит. Мин Нижекамскийныкы дип. Шуны белмидерме син? Юк, белмидерем. Менә син миннән тарих Зима Билан турында сүз бара. Аны актара башласам, бөтен сүз татарга барып тоташадыр. Күбесе. По-моему, Арчага да кайтып йөри бугай. Юк, түбән камага, Арча аркылы. Юк, мен белмәсәм, мәсәлән, Тимати шулай татар егете бит инде. Тимур бит ул. Әйе. Алдагы дәрескә күчәбез. Аллаһ шөкер. Өченче тур скуф. Нәрсә? Сүзләр күрәсез, уйлыйсыз, фикерлисез. Экранда берничә категория чыга. Һәрбер категория астында сленг качырылган. Катнашучыларга бары тик аны аңлатып бирергә кирәк. Һәм дөрес аңлатма 1 балл китерә. Экранда 4 категория чыкты. 90-нчы еллар сленгы, бүгенге көн сленгы, татарча сүзләр һәм аббревиатура. Теләсә кайсы төркемне аша аласыз. Әйдә, башла. Әйдә. Бүгенге сленглар. Бүгенге сленглар. Беренче сленг альтушка. Обычно җырчылар әйтәләр юк әйтте, түбән тавышлы кызларны альтушка дип. Орчада. Юк инде, альт җырлый, альт тавышлы. Юк, икенче төрле. Хорда менә альт тавышлар бар, сопранолар бар. Име? Альтушка. Альт тавыш бар. Но әйтәләр инде мәсәлән, у тебя партия. Әйе, альтушка. Альтушки, поем. Наверное, ты любимка может какой-нибудь что-то такое, нет? Любимка? Әйе. Теге краш дигән кебек. Альтушка моя любимая. Юк. Юк, бу бераз якынрак. Синеке бөтенләй еракта инде. Мин бит инде бар. Орча ягында синең җавабың. Юк, бу якынрак берәр сәбәп, альтушка. Альтушка ул кыз белән бәйле, кызларны әйтәләр.
Ләкин матур кызларын түгел, әміне ул кыз киенә, ясана, Типа неформал, что ли? духилар сибенә матур итеп, һәм ул үзенең тышкы кыяфәте белән Не подходит. башкалардан аерылырга тели. Аерылып торырга тели. Ләкин, син беләсеңме бу сүзнең аңлатмасын? Юк. Мин дә бүген генә белдем. Әйдә, ник башлатабыз соң без, үзең дә белмәгәч. Ләкин бүтәннәрдән тышкы кыяфәте белән, үзенең киемнәре белән аерылып торырга тели. Ләкин аерыла алмый шундый бер төрле булып кала. Шуңа күрә андый кешене альтушка диләр. Эй, малай. Киттек. Бәхет булсын, әйдә. Ильяс? Татарча сүзләрен үзебезчә. Әйдә, татарча сүзләр бу күпкә җиңелрәк категория безнең өчен. Кем дигән? Самими. Самими инде ул менә кичкенә балага дип әйтәләр инде. Ну, кичкенә балага әйтәләр. Теге самими. Ул нинди? Синонимы. Самими бала яшь балачага ничек була ул? Самими кичкенә. Самими кеше дип әйтәләр. Картлар да самими булалар. Бу карт бигрәк самими диләр. Бу кеше бигрәк менә камил самими диләр, Спокойный. Йо, йомшак кеше инде менә шундый. Теге ышанучан, доверчивый, ихлас, ышанучан кеше. Всё, саныйбыз, дөрес дип саныйбыз. Киттек алга таба. Аббревиатура. Аббревиатура. КПСС. Ой. Иллязында... Соң инде үзен. Иллязында... Белмәс әйтәм. Үзен җиңүче итеп хис итә. Юк, алай җиңүче түгел. Чөнки җиңел бит. К. Ул вообще бу КПСС партия булган. Партия. Камил партияны... Камил? Юк, кемдер партияны түгел. Ул менә шулай исем, мәсәлән, менә Советлар Союзында шундый партия булган. Менә Единая Россия партиясы бармы? Мәсәлән, шундый партия бар. Тагын Командирская, может, К. Як. Тагын нинди булалар? Ленин. Зюганов. Зюганов, Ленин. Кому? Низ? Но Коммунистическая. Дөрес, әйдә. Коммунистическая партия Советского Союза. Бинго! Молодец! Молодец. Бүген сиңа булганчык елларны өйрәтеп кайтарганнар тарихтан, әйме? Ә без сиңа бүгенге дәрестән КПССны өйрәтеп кайтарып җибәрәбез. Хамысы миңа калдымы? Бусы сиңа калды, сиңа 90 еллар калды инде. сленгы. Ага. Әйдә. Ким? Падик. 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 Беләсеңме кемгә? Юк. Без моны сөйләшмидек. Сез сөйләшәсезме? Юк. Падик, падик. Гомергә мондай альтушка падик дигәннәрне. Юк, белмим мин моны, әйтә алмыйм нәрсә икән. Иллаз инде куйды, альтушка. Падик. Бу Гүзәлгә. Падик идеме? Юк, бу нинди аңлатмалар диген ничек дип әйтим мин. Падикмы? Ул сезнең Арчада бар ул әйбер, Казанда да бар ул әйбер. Анда кешеләр керәләр һәм чыгалар ул җирдән. Анда ничек 90 елларда яшәгәндә. Конечно, шуны әйтмәкче. Инде дөрес әйе. Элек бит подъезд кырыйларында торганнар инде, кишу торганнар, басып торганнар. Һәм падик дип сөйләшкәннәр күрәсең, урам балалары. Алайса бу балны Камилгә бирәбез. Мә Камил. Ой, уйнадык, яңа сүзләр белдек, альтушканы белдек, крашның кем икәнлеген чамаладык, КПССны хәзер без аббревиатурасын шишә беләбез, шулай бит, Камил. Ничек монда балаларны санап, исәпләп чыгарык, кемдә ничә? Безнең Илһам Бахты. Шакиров. Илһам Шакиров. Юк, миңа алай әйткәннәре бар, Илһам Бахты. Юк, әйткәннәре. Эй, малай. Демәк, безнең Илназ Бахта 7 балл, Камилдә 8 балл. Һәм Камил безнең бу ярышта җиңә. Һәрбер тапшыруда, һәрбер дәрестә без бер кызыклы бүләк биргә тырышабыз. 5 сум. Вау. Өр-яңа. Бу бит әле бик сирәк очрый торган 5 сум. Бу шундый көндәлек. Син моны бездән истәлек итеп сакларсың, ярыймы? Безнең һәр кунагыбыз партага үзенең исемен язып калдыра, һәм сез дә аны яза аласыз. Котлыйм. Бүген парта тапшыруында кунакта Иллаз Бах һәм Камил Бах булдылар. Камил җиңүче, шушы урында без сезнең белән саубуллашабыз, дәресләр тәмам. Менә хәзер тәнәфескә чыгарга ярый. Әйне хәзер саубуллашыр вакыт җитте. Укытучы апа белән укытучы абыйларга сау булыгыз дип әйтәбез. Сау булыгыз. Ва тамашачыларга пока-пока. Беләсең бу җырны? Беләм, Беләсең ничек биргә булып җырга? Яна белән.
Менә болай.